Жаңалықтар вақты өз ішін башлап жіберді. Студияда Осы Нуриева. Исәмсіз? Здравствуйте, дорогие альметьевцы, уважаемые наши гости города, да и вообще все, кто меня смотрит. Очень рад вас всех приветствовать. Ковид білен вәзгәят нишек? Район башлығы туры эфирда актуаль темаларны көтәрді. Шит илләргә бару кыйммәтләнә. 2022 елның 24 февралена Мәскәү вакыты белән 03:45 сәгатьтән Россиянең көньягындагы 12 аэропортына очулар вакытлыча чикләнде. Ростов, Краснодар, Анапа, Геленджик, Элиста, Ставрополь, Белгород, Брянск, Орел, Курск, Воронеж, Симферополь аэропортларының эше вакытлыча 2 мартка кадәр туктатылды дип билгеләп үтә Росавиация. Бүгеннән шулай ук Бигеш аэропортында да әлеге юнәлештә очышлар туктатыла. 23 февраль көне төнге 12-ләр тирәсендә Төхвәтуллин урам буенча хәрәкәт итүче Lexus машинасы идарәне югалтып, Заводская һәм Төхвәтуллин урамы кисерешендәге күпер астына төшеп китә. Бәхеткә һәлакәттә вафат булучылар юк. Бу соңгы 3 ай эчендә әлеге күпер һәм Lexus маркасындагы машина белән бәйле икенче очрак. Мондай очраклар кабатланмасын өчен юл иминлеге хезмәткәрләре машина йөртүчеләрне юлларда тизлекне арттырмыйча сак булуларын сорый. Татарстанда таҗлы вирус белән авыручылар саны кими башлаган. Соңгы тәүлектә 2643 яңа очрак ачыкланган дип хәбәр итә Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәте. Шуларның 398-е 18 яшькә кадәрге балалар. Иң күп авыручылар Казанда теркәлгән 688 кеше. Әлмәт районы буенча 145. Шулай ук тагын бер яңалык. Россиядә 21 февральдән антитәнчекләргә тест нәтиҗәләре буенча QR-код сертификатлары бирә башладылар. 21 февральдән лабораториядә тест ясаткач антитәнчекләр булуы ачыкланса, QR-код булу турында сертификат алып була. Лаборатория антитәнчекләргә анализ нәтиҗәләрен дәүләт хезмәтләре порталына юллый. Шундый ук анализ тапшырган кешегә дә бирә. Коронавируска антитәнчекләр буенча QR-кодлы сертификатлар ярты елга һәм бары бер генә тапкыр биреләчәк. Антитәнчекләр ул организмга вирус, бактерияләр үтеп керүгә комачаулый торган аксымнар. Сертификат G иммуноглобулины нәтиҗәләренә карап бирелә. M иммуноглобулины әле организмның яңарак кына йогышланганын күрсәтсә, иммуноглобулин G организм каршы тора алырлык антитәнчекләр санын күрсәтә. Бүгеннең актуаль темалар ковид һәм торак коммуналь хуҗалык өчен исәпләнүче сумма. Бу хакта район башлыгы Тимур Нагуманов Instagram аккаунтында узган чираттагы туры эфирында да сөйләде. Район башлыгы кузгаткан тагын актуаль темалар турында алдагы материалда. Здравствуйте, дорогие альметьевцы, уважаемые наши гости города, да и вообще все, кто меня смотрит. Очень рад вас всех приветствовать. Район башлыгының туры эфирында традицион тема таҗлы вирусқа каршы вакцинация. Тимур Нагуманов авыручылар саны кискен арткан мәлдә күбебезнең вакцинация узуын билгеләп үтте. Хәзер инде ревакцинацияләнергә чакырды. Аны беренче прививкадан соң ярты ел үткәч ясарга кирәк. Моның өчен Россиядә теркәлгән теләсә кайсы вакцина ярый. Беренче чиратта кеше организмының индивидуаль үзенчәлекләрен исәпкә алырга кирәк. Тимур Нагуманов үзе ревакцинацияны узган ел августта ясатуын билгеләп үтте. Һәм калганнарны да әлеге процедурадан курыкмаска чакырды. Штамм омикрон, который, как мы знаем, активно гуляет по нашей стране. Хәзер омикрон штаммы безнең ил буенча шул исәптән Әлмәттә дә актив йөри. Күпләр авырды инде. Шуңа да карамастан кешеләр ковид госпитальләргә керүләрен дәвам итәләр. Табибларның да алар көн саен хәл итәргә тиеш булган бурычлары күп. Пусто, и врачей нету никаких задач, которые они вынуждены решать ежедневно. Әлмәтләрне борчыган тема кышкы айларда торак коммуналь хуҗалык өчен зур сумма исәпләнүе. Район башлыгы соңгы квитанцияләр 15 декабрьдә 15 гыйнварга кадәр аралыкны исәпкә алып куелган искәртеп үтте. Әгәр шикләр туса, исәпләүләрне тикшерү өчен торак коммуналь хуҗалык департаментына мөрәҗәгать итәргә мөмкин, диде ул. Специалисты проверят обоснованность, и в случае, если там есть какие-то ошибки, то будет произведен перерасчет. Белгечләр дәгъваларның нигезле булуын тикшерәчәк. Хаталар булса, яңадан исәп-хисап ясалачак. Моның өчен торак коммуналь хуҗалык департаментына я шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаковка, я минем директорга мөрәҗәгать итегез. Без сезне белгечләргә күчерәчәкбез. И специалисты из специального отдела, они с вами свяжутся. Әлмәт политехника техникумның мактаулы каравылы Әлмәт шәһәре администрациясе һәм техникум инициативасы белән Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте ярдәм белән оештырылды. Шуның актив катнашучысы Илнар Нигъмәтуллин туры эфирның икенче өлешенең кунагы булды. Техникумга кергәч мин шунда ук язылдым һәм ялгышмадым. Без атна саен шөгыльләндек, хәрби әзерлек күнекмәләре уздырдык. Шулай ук корал белән трюклар башкардык. Миңа ошады.
Также трюки с оружием мне очень понравилось. Эшлекле дөньядагы яңалыклар турында алдағы минутларда сөйләрбез. Татарстанның хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры Эльмира Зарипова аз керемле булган йөкле хатын-кызларга бирелә торган айлык пособие күләме ел башыннан артканын әйтте. 2021 елның 1 июленнән пенсия фонды яңа түләүләр башкара. 6 атнадан 12 атнага кадәр исәпкә баскан йөкле хатын-кызлар кереме аз булган очракта айлык пособие алырга хокуклы. Яңа төр түләү яшәү минимумның 50% күләмендә исәпләнә. Ул быел артты һәм 5862 сумны тәшкил итә. Йөкле хатын-кызларга пособие гаилә кереме бер кешегә яшәү минимумнан 2022 елда 10756 сумнан артмаган очракта түләнә. Шулай ук аз керемле ялгыз ата-аналарга да 8-17 яшьлек балалар өчен пенсия фонды тарафыннан пособие түләнә. Аның күләме 2022 елда 5216 сумны тәшкил итә. 16 февраль утырышта Россия Дәүләт Думасы беренче укылышта һәм тулайым алганда хәрби пенсионерларның һәм аларга тиңләштерелгән затларның пенсияләрен 8,6%-ка индексацияләү турындагы законны кабул итте. Дума сайтында хәбәр ителгәнчә, элегрәк хәрбиләрнең пенсияләре 2022 елның 1 октябрьнән 4%-ка артачак дип уйланган иде. Ул фактик инфляциядән 2 тапкырга түбәнрәк иде. Кереме яшәү минимумнан 2 мәртә артмаган гаиләдә беренче бала туса, аңа 3 яшь тулганчы айлык пособие каралган. 2022 елда пособие күләме 10433 сумны тәшкил итә. Бу сума ел саен үсеп бара. Беренче балага пособие алу өчен гаризаны балага 3 яшь тулганчы ел саен язарга кирәк. Беренче балага 3 яшь тулганчы айлык түләү билгеләнә. Ул 3 яшькә кадәр каралса да, 1 елга гына исәпләнә, ягъни гаризаны ел саен язарга кирәк. Керемнәр милек белән тәэмин ителеш гаилә хәле 1 ел эчендә үзгәрергә мөмкин диде Эльмира Зарипова Татарстан Республикасы Хөкүмәт йортында узган брифингта. Быел пособие бер кешегә уртача керем 23448 сумнан артмаган гаиләләргә түләнә. Мәсәлән, айлык түләү алу өчен 3 кешелек гаиләнең кереме 70344 сумнан артмаска тиеш. Татарстанда бу түләүне 38 меңгә якын гаилә ала. Ул федераль бюджеттан финанслана. Татарстанга моның өчен якынча 4 миллиард сум акча бүленә. Министр сүзләренчә, гариза тапшырган көнгә кадәр 6 айлык керем исәпкә алына. 3 яшькә кадәрле беренче бала пособиесенә гаризаны республика матди ярдәм үзәгендә күп функцияле үзәкләрдә дәүләт хезмәтләре порталында язарга мөмкин. Пособие алучыларның 90% гаризаны дәүләт хезмәтләре порталы аша электрон рәвештә юллаган. Илдә катлаулы эпидемиологик вазгыять сәбәпле Россия хөкүмәте сәламәтлеге белән бәйле проблемалар булган кешеләр өчен инвалидлык билгеләүне гадиләштерелгән тәртибен 1 июльгә кадәр озайта. Мондый формат пандемия шартларында бик кирәк. Гамәлдәге сервисларны камилләштерүне дәвам итәбез, аларны уңайлырак итеп эшлибез, диде Россия премьер-министры Михаил Мишустин коронавируска каршы көрәш буенча координация советы утырышында. Аның сүзләренчә, бу кешеләрне төрле инстанцияләргә йөрүдән коткарачак. Гражданнарга инвалидлыкны теркәү яки элегрәк бирелгән төркемне раслау өчен медик-социаль экспертиза бюросына шәхсән мөрәҗәгать итәргә кирәкми, дип аңлатты Россия хөкүмәте башлыгы. Мишустин сүзләренчә, җитештерүдә зыян күрүчеләргә яки һөнәри авырулары булган гражданнарга бу карар шулай ук кагылачак. Алар иминiyet түләүләрен алу өчен кирәкле белешмәләрне читтән торып рәсмиләштерә ала. Чит илләргә бару кыйммәтләнә. Гыйнвар аенда Татарстан чит ил турлары узган елның шул ук ае белән чагыштырганда 3,6%-ка кыйммәтләнде, дип хәбәр итә Россия банкы бүлеге Татарстан Республикасы Милли банкының матбугат хезмәте. Декабрь аенда бәяләр узган елдагыга караганда 1%-ка дип әйтерлек арзанрак иде. Чит ил сәфәрләренә булган ихтыяҗ бәя артуга китерде. Чөнки чит ил курортларында эпидемия чикләүләре киметелде. Республикада бәяләр динамикасына яшелчә һәм җиләк-җимеш тәкъдим итүчеләрнең кимүе, шулай ук товар җитештерүчеләр һәм хезмәт күрсәтүчеләрнең чыгымнары артуы йогынты ясады, дип аңлата Милли банк белгечләре. Больничный кәгазен дистанцион рәвештә алып булуы хакында сөйләгән идек инде. Татарстанда ОРВИ белән авыручы 2700 кеше 122 номер буенча шалтыратканнан соң больничный кәгазе алды. Бу хакта Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры урынбасары Владимир Жаворонков билгеләп үтте. Оператор белән аралашу вакытында пациентның хәле турында өстәмә сораулар туган чакта табиблар авыру кешенең өенә барды, яисә аларны хастаханәгә чакырды. Әгәр 7 көннән соң авыруның хәле нормальләшсә, респиратор авыруның бернинди билгеләре дә булмаса, больничныйны шулай ук тест үткәрмичә дистанцион рәвештә ябарга мөмкин.
Ayırım tür gражданлык жауаплыгын мәҗбүри иминиятләштерү полисларының ярты бәясен кайтарга мөмкин. Инвалидлыклары булган Россиялеләр ОСАГО килешүе буенча премия бәясенең яртысына кадәр кайтара ала. Бу хакта Prime агентлыгы хәбәр итә. Полиста сәламәтлек мөмкинлекләре чикле кеше яки аның законлы вәкиле һәм шулай ук тагын 2дән дә артык кеше күрсәтелмәгән очракта әлеге компенсациядән бер полис буенча файдаланырга була. Әгәр транспорт аларга медицина күрсәткечләре буенча кирәк булса, полис бәясенең яртысын инвалидлыклары булган гражданнар яки вәкилләре кайтара ала. Шулай ук түләүләр инвалид балаларга да кагыла. Акчаны мондый баланың әти-әниләре, опекуннар алырга мөмкин. Әгәр документлар инвалидларның федераль реестрына һәм социаль тәэмин итүнең бердәм дәүләт мәгълүмат системасына тапшырылган булса, компенсация чаралары автомат рәвештә башкарыла. Россия президенты Владимир Путин гражданнарның реаль керемнәрен 2,5%-тан да ким булмаган күләмдә арттырырга кирәклеген белдерде. Дәүләт башлыгы әлеге йөкләмәне икътисади мәсьәләләр буенча киңәшмәдә ясаган чыгышында яңгыратты. Хөкүмәт алдына мондый ориентирлар куелган инде һәм бу бурычны һичшиксез хәл итәргә кирәк дип аның сүзләрен китерә Кремльнең матбугат хезмәте. Путин сүзләренчә, Россиялеләрнең керемнәре арту бу тик социаль ярдәмгә генә нигезләнергә тиеш түгел. Шулай ук монда икътисади үсеш социаль мәсьәләләрне хәл итү өчен төп шарт эшкә җәлеп ителергә тиеш. Реаль керемнәр ул гражданинның мәҗбүри түләүләр өчен тотып калганнан соң һәм инфляция исәпкә алынган керемнәр суммасы. Хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Безнең хәзерге заманда яшәргә тырышалар бит инде рәхәт итеп, яшәргә тырышалар свободно. Демографик мәсьәлә хәл ителүнең үз юлы бар. Но объем работы намного больше увеличился. Кеше тормышында дөрес һөнәр сайлау мөһим. Әлбәттә, сугышчы интернационалистны искә алдылар. Реклама тиз ачак, безнең белән калыгыз. Эфирда яңалыклар вакыты дәвам итәбез. Илебездә демографик мәсьәлә иң актуаль проблемаларның берсе булып тора. Азнакай шәһәренең мәдәни үзәгендә абортларны профилактикалау буенча түгәрәк өстәл утырышы узды. Һәм әлеге теманы тулысынча яктырткан "Сайлау хокукы" исемле тулы метражлы фильм күрсәтелде. Әлеге чаралар Казан шәһәренең аналарга ярдәм итү үзәге белгече Аида Фиогба җитәкчелегендә үтте. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Әлеге очрашуда районның төрле оешмаларыннан вәкилләр катнашты. Монда укытучылар, врач, гинекологлар, психологлар, ЗАГС бүлеге, мәгариф идарәсе, ата-аналар оешмасы, балалар иҗтимагый советы, дини оешмадан, иҗтимагый оешмадан да вәкилләр бар иде. Әйе, проблема бик җитди. Ябык ишекләрне ачып, проблемаларны уртага салып сөйләрчәк дип ассызыклады мәгариф идарәсе начальнигы урынбасары Зөлфия Зарипова. Мы в этом направлении работали каждый. Абортны профилактикалауга кагылган иң кискен мәсьәләләр хакында сөйләшү бара. Без бу юнәлештә эшне алып бара идек инде, ләкин һәркем үз планы белән эшли иде. Хәзер без бергә бер юнәлештә эш алып барыр өчен старт алабыз һәм бергәләп юл картасын төзиячәкбез. Монда бүтән хезмәтләр дә тартылырга тиеш. Бүгенге очрашуның максаты кризислы йөклелек вакытында ярдәм оештыру планын, юл картасын эшләү һәм тормышка ашыру, абортларны профилактикалау өлкәсендә белем бирү программаларын камилләштерү. Әлеге яралгыга күз салсак, 7 атналык баланың инде йөрәге тибә. 12 атнада аның кирфекләре, бармаклары үсә, ул хәрәкәтләнә башлый. Безнең хәзерге заманда яшәргә тырышалар бит инде рәхәт итеп, яшәргә тырышалар свободно, ирекле яшибез әле, безнең акчабыз юк диләр, бала тәрбияләргә 2 бала туды, 3-нчесе уже аборт диләр. Менә шушының өчен Аллаһ Тәгалә Исра сүрәсендә әйтә, сез дә куркып ди, балаларыгызны үтермәгез ди. Һәр бала үз ризыгы белән туа ди. Аборт ясау проблемаларын күтәреп чыккан фильм белән килдек. Татарстан буйлап йөрибез, кирәк урында ярдәм күрсәтәбез, диде Казан шәһәреннән килгән психолог Аида Фиогба. На данный момент проходит круглый стол. Түгәрәк өстәл сөйләшүләре нәтиҗәсендә юл картасын булдырырга телибез. Яшь буын белән аңлату эшләре алып барып, районнарда аборт ясауларның саны кимесен иде. Килүемнең максаты да шул. Сайлау хокукы карау өчен күңелгә бик авыр фильм, ләкин монда иң актуаль проблемалар яктыртыла. Шуңа күрә фильмны карарга иртәгәдән зур тормышка аяк басачак егет һәм кызлар, югары сыйныф укучылары чакырылган иде. Бик тәэсирләндек һәм шуңа күрә минем уйлавымча барлык укучы кыз балаларга һәм егетләргә бу теманы тагын бер тапкыр кабатлап чыгарга һәм күрсәтергә кирәк дип уйлыйм инде. Бик яхшы программа киләчәктә дә эшләсен дип теләп калабыз. Мы сегодня пришли
4 девочки посмотреть фильм. Без кызлар белән фильм карарга килдек. Кыска гына фильм булыр дип уйлаган идек. Мондый җитди мәсьәләләр күтәрелер дип көтмәгән идек. Бераз шомландык та. Яшьләр өчен уйланырга бик яхшы фильм дип уйлыйм. Якын киләчәктә сайлау хокукы фильмын районның барлык мәктәпләре өчен күрсәтеп, фикер алышулар оештырылачак. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Нефть һәм газ чыгару буенча операторларның ышанычлы кулларында нефть чыгаручы скважиналарның тормышы тора. Максималь игътибар һәм үзлексез күзәтү процессы аларның эшен аерып тора. Бүген процессларның күп өлеше автоматлаштырылган булса да, аларның эшенең әһәмияте моннан кимеми. Киресенчә, квалификациясенә карата таләпләр арта. Һәр вакыт алга барга әзер булырга кирәк. Озанкай нефть идарәсенең 5-нче разрядлы нефть һәм газ чыгару операторы Евгений Дементьевка бу сүзләр аеруча якын. Аның компанияга яшь белгеч булып килүенә бу елны 24 ел була. Евгений Дементьев әйтүе буенча, ул вакытта ул тормышта үз урынын дөрес билгели алган. Поначалу уж, конечно, было тяжело и многое непонятное. Башта әлбәттә авыр булды, күп нәрсә аңлашылмый иде. Алга таба вакыт узу белән бигрәк тә остазларың яхшы булуы аркасында һәр вакыт укып белемнәр туплаганга, башың белән эшкә чумасын һәм сиңа ошый башлый. Син инде барысын да аңлый башлыйсың һәм ул чакта үз эшең белән шөгыльләнү кыенлык тудырмый. Уже не составляет труда, заниматься своей работой. Иртән эшкә килгәч ул мастердан сменага бирем ала. Евгений Дементьев приборлар күрсәткечләрен игътибар белән күзәтә. Аның эшендә хәвефле сигналны калдырмау, экстремаль хәлләргә әзер булу мөһим. Монда аңа түземлек һәм тиз арада карар кабул итә белү ярдәм итә. Бүген заманча җиһазлар күп кулланыла, әмма нефть һәм газ чыгару буенча оператор эше барыбер авыр һәм бик җаваплы булып кала. Не скажу, чтобы легче. Җиңелрәк дип әйтмим. Йөрү җиңелрәк, әлбәттә, хәзерге вакытта һәркемнең махсус техникасы, кар чаналары, квадроцикллары бар. Әмма эш күләме күпкә артты. Но объем работы намного больше увеличился. Нефть һәм газ чыгару операторы технологик процесс белән генә шөгыльләнми, пландагы ремонтны башкара, технологик җиһазларның төзек булмавын бетерә. У нас должна быть бесперебойная работа скважин. Мы должны следить за работой скважины, чтобы скважины наши работали по плану. Евгений Дементьевка тотрыклылык ошый еш кына, аның бер көне башкасына охшаса да, ул үз эшен ярата һәм аның өчен җан атып яши. Төбәгебез үзенең асыл ирләре белән чын-чынлап горурлана ала. Бөек Ватан сугышы каһарманнарыннан башлап бүген илебез сагында торучы ир-егетләребезнең тормыш мисалы буыннарга үрнәк булырлык. Араларында Евгений Рыжиков та бар. Урсалада туып үскән Евгений 1978 елда 2 елга хәрби хезмәткә алына һәм Әфганстанда хезмәт итә. 1980 елның башында хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак була. Сугышчы интернационалистның батырлыкларын урсалылар онытмый. Аны олылап Урсалада Рыжиков урамы бар, анда һәйкәлдә куелган. Ватанны саклаучылар көнендә аның истәлегенә хоккей буенча ярышлар узды. Ел сайын Урсалда футбол һәм хоккей буенча Евгений Рыжиков истәлегенә турнирлар уздырыла. Бу ел хоккей буенча уза торган турнир 23 февраль ватанны саклаучылар көненә туры килгән. Әлеге турнирда 5 мунча, Урсала, Кылшәриф авыллары командалары катнаша. Алексей Мещанов Евгений Рыжиков истәлегенә узучы турнирда 5-нче ел катнаша. Узган елны 4 команда арасында 2-нче урын яулаган булганнар. Я играю уже с 4 класса именно за этот клуб, за Буровик. Все пока вроде бы нормально, стараемся. Вот каждый год организовывать какие-то спортивные мероприятия, футбол, хоккей. Участвуем так между деревень, этот Кубок рабочей лиги АХК «Нефтяник». Вот, стараемся, развиваемся. Евгений Рыжиков Урсалада туа. 1979 елның апрелендә армия сафларына алына. 1980 елның 9 январында Әфганстанда һәлак була. Спорт чаралары аркылы якташларыбызның исемнәрен мәңгеләштерү, яшьләргә рухи әхлакый тәрбия бирү һәм ватанпәрвәрлек хисен үстерүдә иң дөрес юл. Пригласили родственников афганца, брат его Андрей, Сергей, дядя Виталий. Әфганчының туганнарын чакырдык. Бер туган, 2 туган абыйлары биредә. Хәтерлибез һәм хөрмәтлибез. Якташыбыз хакына Рыжиков урамы бар. Һәйкәл куелган. Ул үзе безнең Урсала зиратында күмелгән. Рыжикова поставлен памятник, похоронен он у нас здесь, на нашем Салинском кладбище. Әфганстанга озатылганчы Евгений Балтыйк буенда укуда була. Ташкент тирәсендә хезмәт итә. Письмо написал он нам оттуда вот из-под Ташкента. Оно до сих пор целое у нас.
Әфғанстанға озатылғанчы Евгений Балтыйк буенда укуда була. Ташкент тирәсеннән башка миңа язмагыз, минем адрес алышачак, үзем язармын дигән соңгы хатын җибәрә. Һаман да саклыйбыз, башка язмады. 8 январьда 20 яше тулды, 9-нда һәлак булды. 8 января ему исполнилось 20 лет, а 9-го его застрелили. Мындай шаралар бик кирәк, конечно. Укучы балалар, мәктәп укучылары барсы да біліп тұрсын. Шундай кеше бар екен, үзләренең земляклары Афганистанда служить еткән. Солдатта хезмәт итү кирәк. Бик кирәкле бер, тем более хәзер бер генә ел хезмәт итү. Турнир нәтиҗәләре буенча 1-нче урында Бишмунча авылы, 2дә Урсала, 3дә Кылшәрип авылы командалары. Лина Хәсәншин, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.